Бүгенге тапшыруымда мин әллә күпме вакыт хыялланган, районыбыз алдында торган төп мәсьәләне ачыклап китәр өчен махсус төшерелгән видеоны күрсәтәчәкмен. Барчабыз да үзенең мәсьәләсен уйлап куйгандыр. Тик белгәнегезчә, март аеның соңгы көннәрендә мәдәният хезмәткәрләренең һөнәри бәйрәмнәре билгеләнеп үтелә. Соңгы елларда җитәкчеләр мәдәнияттан районда бары агач төбе, бөке, ягъни мишәрчәләштереп әйткәндә, пенек кына калды дип шаң кактылар. Бу әлбәттә куркытты да, шул ук вакытта әйбәтрәк эшләргә бу тармакта итәргеч тә бирде. Белгәнегезчә, минем туган авылым Яңа Зимница авылы. Шуңа күрә дә инде мин ерак йөреп тормыйча, авылымның мәдәният сараенда нинди эшләр башкарыла дип авылдашлардан сораштырырга тотындым. Җитәкче буларак эшләп килгән Фирүзә Алиҗан кызы Алимова хакында һәм гомумән аларның эшләгән эшләре хакында бик күп җылы, матур сүзләр ишетергә туры килде. Ләкин үзегез беләсез бит, журналист буларак һәм дә инде чын мишәр үзе күрмичә ышанмый дигәндәй, минем күңел үзе бар эшне күрергә теләде. Шуңа күрә шалтыратып, Фирүзә ападан кайсы вакытта җыеласыз, нинди чаралар алда планлаштырасыз дип белештем. Кич белән Алла бирсә җыелабыз дигәч, мин бер дә уйлап тормыйча алар янына юл тоттым. Менә кызык, сүздә генә түгел, ә инде эштә дә бу хәлләр бар икән. Беренчедән башлап сөйләп китим. Мәрхүмә булган Эдуард Анвар улы Ганиев заманасында безнең авыл мәдәният сарае тулы төзекләндерү эшләре күрде. Аның хәзер тышкы кыяфәте генә түгел, ә эчке ягы да бик матур булып, яңа заман таләпләренә туры китерелеп ясалган. Белмим, бәлки районыбызның башка авылларында да бу шулай уктыр. Бу хакта видео азагында үз комментарийларыгызны калдыра алырсыз. Тик мин килеп керүгә шак каттым. Менә дидем ичмасам, җитте бит заманалар. Җылы да, матур да, хәтта авылдашыбызның Рафаил Асановның исемен бирергә дә лаеклы булган бу бина дидем. Тик кызганыч, йөрүче кешеләр генә юк дип әйтеп куйдым. Ялгышасың, дип җавап кайтарды моңа бина җитәкчесе. Бездә көн сайын мәдәният йорты кешеләр белән тулы. Һәм ишекне ачып, мине тамашачылар залына ияртте. Күрәсезме? Биредә туп-тулы түгәрәк табын артында авылыбызның иң матур хатын-кызлары үз уңганлыклары белән сынашып, аралашып, бик матур кич утыралар иде. Ничек алар белән сөйләшми китәсең ди? Бүгенге җыелышыбызның төп максаты нәрсәдә? Кружокны башлап җибәрүебезгә уже 3нче ел инде. Объявление ясады, кружок була дип, белергә теләүчеләр килделәр. И даже белмәүчеләр дә килгәч, тотындылар белергә дим. Килгәч тә тотындык монда инде бер-беребез белән үзебезчә әйткәндә обмен опытом. Мин белән пайпак, ул белән носки, шапка, шарф, кофталар бер-беребезгә күрсәтеп, булышып белергә тотындык. Күбесен интернеттан бар материалны алабыз интернеттан. Аннан яхшы вескалар белән багып өйрәнәбез. Карт апайларыбыз, кастары уже с опытом, алар безгә тагын яңа пайпаклар өйрәтеп торалар. Равз апа, менә шулай мәдәният йортына чыгып китәргә дә кирәк бит әле өйдән. Сезнең ничек өйдәгеләр карый бу чыгып китүегезгә, биредә торуыгызга ничек итеп карыйлар алар? Берни дә әйтмиләр, килдем белән килдем вата, килдемә дә мәдәният йортын күрсәтергә килдем. Фирүзә вата бик оста белергә дә үзебезне, Кадич апай, белибез, шәйхәр атна йөрибез, 3нче ел йөрибез инде. Беләгәннәребезне вата куйдылар. Сатабыз да беләгәннәребезне. Үдән китәргә бик җиңел. Особенно безнең кебекләргә. Бисмилләтәсең дә чыгасың да китәсең, монда халык арасында күңелле. Вот и вакыт узганда тоймыйсың. Нәрсәткә кили. Без бит җыелабыз не только белем мәсьәләсе. Шулай бер-беребезнең хәлен белешер өчен, яңалыклар сөйлибез. Не только беләү генә. Без әлдә тырышабыз монда һәрбер байрамны үзебезчә үткәрергә. Ну, вот башлыйбыз 1 октябрьдә җыелабыз. И монда картлар көне. Аны бик яхшы гына, һәйбәт кенә һәрберебез әдерләнәбез. Кем нәрсә хәлузан килә, кем шигырь сөйли, кем йырлый, кем бии бала. Чәйгә әдерләнеп киләбез, чәй эчәбез, бер-беребезне хөрмәтлибез, тәбриклибез.
Анан аналар көнне, ул көнне инде безнең артистларыбыз бар, нәни артистларыбыз да бар, өлкән артистларыбыз да бар. Киләләр безне тәбриклиләр, поздравить итәләр. Аннан соң күңелебезгә бик яхшы аш ничә дим инде елап та китәбез инде шул вакытта. Аннан соң тагын да яңа елны да бик оста әйбәт быел уздырдык. Шунда җиннау, бөтен хатын-кызларны чакырдык, бәләүләр генә түгел, кем йөри постоянно кружокка. Булай я ничек әтәләр ул хатыннар Бальзаковского возраста всех чакырдык, барысы да килде, шөкер бик күңелле үтте. 8 мартында инде, быелгы 8 мартны үтәбәт кем кили, бик яхшы иде 8 март, потому что ул Раджаб айының беренче көненә туры килде. Башта 8 март белән безне ир клуб халкы, совет халкы бик поздравить иттеләр, концерт куйдылар. Шул аннан кино карадык та шул бик яхшы сөйләшеп, яхшы көн үткәреп, Раджаб айын искә алып, яхшы күңелдә өйгә килеп кайтты. 23 февраль туры килде безнең исемебезнең клубы. Исеме Рафаэль Асанова. Аның 11 ел элекке үнгәненә шул без аның вечер память истәлегенә вечер памятиның киносын карадык. Яңадан хисләрне кузгатып, шулай ук авыл халкы җыелып, Карама улсы юк инде. 23 февраль белән башта егетләрне тәбрикләдек, концерт кебек куеп, аннан соң кино карадык, искә төшереп. Шулай итеп көннәрне уздырабыз. Гөлнара, менә карап торам да, син биредә иң яшедер дип уйлыйм инде, әлбәттә Рауза апаның килененнән башка. Өйдә эшләрне бетереп, ничек иттереп шулай чыгып китеп буласың? Җибәрәләрме, берни дә әйтмиләрме? Эш бала. Эш бала, әнисе бит әле өстәвенә. Ибәрәләр. Теләк, главный теләк. Да, килди киләсә, ибәрәләр бөтен төскә. Ну, әлбәттә инде төп максат бит бәйләп утырып, нидер өйрәнү генә түгел инде, үзегез әйттегез аралашу дигәнне. Алай булгач, менә монда инде авылның тырышы турында да сөйли торгансыздыр. Хәдичә апа, берничә сүз авылның бүгенге хәле турында. Авыл инде нәрсә сөйлисен балагына, авылыбыз картайды. Яшьләр юк, мәктәпне яптылар. Садигыбызда инде урысны Новолаский гына тора. Ул да ел булса, киләсе елга юк инде диеләр. Яшьләр булмагач инде демография беләсен булмый авылда нишлисен. Картларыбыз инде шулай, әлхәмдүлилләһ шөкер. Бүгенге көндә шулай яшибез. Безнең инде элекеге нәселләребезнең Аллаһ Тәгалә инде киткәннәренә сиге җәннәт насыйп итсен. Бик дөньяның җәннәтендә яшибез. Газыбыз бар, суыбыз бар, утыбыз бар, әлхәмдүлилләһ шөкер. Клубыбыз яхшы, ялы, клубны инде безгә район башлыклары да авылыбызның халкына да бик зур рәхмәт әйткәм килә ул вакытта бердән дәррәү күтәреп алып, ул мәсьәләне барысы да файлыннан килгәнчә булышып, районда беренче булып клубны бик яхшы ясадылар. Мәрхүм Эдуард абый Әнвәришка да бик зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә анда Раббим үзенә сиге җәннәтне насыйп итсен. Ул шулай башлап йөрмәсә, бәлки без монда җыелмаганда булыр, клубыбыз бәлки бер шигә ишелеп тә төшкән булыр иде. Аны инде аннан әле әтергә хәлүк, әле шөкер бүгенге без. Киләсендә дә инде шулай Ходаем ябылмасын, яшьләр йөресеннәр. Без вата яшьләргә үрнәк булыйк, безне күрсеннәр, вата бу әлбәт интернетны багучы күп. Бугары Зимича клубында эшләйләр икән диеп килсеннәр. Йөрсеннәр клуб. Ата әбиләр оныкларына сөйләсеннәр, оныкларына безнең клубыбызга килегез диеп, янтык авыллардан да бар, каникулга килгәч килсеннәр. Клубның инде шулай отчетларына, творческий отчетларында катнашып булса да, ничек булса да авылны шулай сүндермичә, тотарга тырышсыннар. Авылыбызның башы инде әлхәмдүлилләһ шөкер яхшы, бүгенге көндә үзенең эшен яхшы алып бара. Картларның хәлләрен белә. Анда инде бик лишний зур проблемалар туганы юк. Булса инде язмасын, Аллаһ Тәгалә күрергә язмасын аларны. Читкә киткән яшьләр дә килсеннәр. Бик катсыннар. Ну инде эш Булмагач икеле инде. Нәрсә тием тагын. Рәхмәт, без бүгенге көндә әлхәмдүлилләһ бик яхшы дөньяда яшибез балам. Инде үзегез сөйләп киттегез, авылда артык
Остыр тора торган мәсьәләләр юк дисез, шөкер кыласыз, димәк, бер дә сезне борчымый. Ләкин безнең авыл нәрсә белән аерылып торганын үзегез дә беләсез. Безнең бөтен авыллар арасыннан да Аллага шөкер иң дини авылларның берсе санала һәм шатлык буларак хәтта безнең имамны мөхтәсиб итеп сайлаганнарын да ишеттек. Бу шулаймы, Рушания Сәйтовна, шул хакта сөйләп китсәйдегез. Әйе, бик дөрес. Безнең муллабыз Рушан бик яшь мулла. Бөтен яктан үзен күрсәтергә тырыша, бик тырыша инде. Халык белән эшләргә дә, яшьләр белән дә, картлар белән эшләргә. Бөтен төшкә җитә ул. Ул кая гына чакырсаң да, нинди эшкә генә чакырсаң да, анда куй суяргамы, корбан суяргамы, нәрсәме, бөтенесенә өлгерә. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте ясын үзенә. Шундый тырышлыгын күреп, бөтен муллалар арасында районыбызда бездә анда идек, мөхтәсиб сайладылар. Ул зур, конечно, зур дәрәҗә. Тырышып кына яшьләргә, эшләргә, ул кергәндә бирелә дисәк ярый, хәзерге вакытта бик күп кеше мәчеткә йөри. Мәчеткә йөри, җомага 40-тан артык кеше. 45 кешеләргә чикле, кешегә чикле санына чикле җитәләр. Бик зур бер яхшы алып бара. Мөлаем гына, рәхмәт әйтеп җибәрә. Һәрберсен рәхмәт әйтеп каршы ала. Бездән дә авылыбызның барлык яшьләре дә дингә бирелә башлады. Мәдрәсәләр эшләп тора, мәдрәсәгә яшь ирләр йөри, хатын-кызлар йөри. Зур шатлык бер. Әгәр дә уйласаң, бер зур шатлык. Анардан да шатлык юктыр инде. Һәрбер кеше тырыша Коръән-ул Кәримне укырга, шул Коръәннең хәрефләрен өйрәнеп, үзләренә киләчәктә картайган вакытка бик зур ничек әйтим инде эш алалар. Чөнки картайгач хәлеңнән килмәеш инде, кулыңнан булмый эшләп, шуның өчен Коръәнгә тотынырга, укырга, күбрәк дугалар кылырга, һәрбер кешенең картайгач шул эше буларга тиеш инде. Шуның өчен безнең яшьләребез дә безнең арттан, картлар артыннан баралар, рәхмәт үзләренә. Дин белән мәдәният янәшә бара дип була. Безнең әле бар иде бер вакыт дин инде Пәйгамбәр Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең туган көненә мөнәҗәт кичәләре дә үткәргәнебез бар әле. Мәдрәсәдә әле Рушания апа әйтүздә ничек кичәләр узганда дим инде яшьләр дә шул мәдрәсәгә йөрүчеләр дә барыбыз да ибрәт алып, укырга тырышып, андагы ишеткәнне мин ничектер сәхнәдән дә сәхнәләштереп, бездә кели төрле даже ничек әйтим инде менә фольклорный цинкалар ясаганда да шуны кулланырга тырышабыз. Дөресен әйткәндә, нигә авыл яшьләренә дә шул динне сөйләгәндә дә аларга да ибрәт булып тора. Алар да чисталыкка, тәртипкә берсик тартыларга тырышалар. Вакытында бисмилла дип, иншалла дип, шулай дин белән бергә торырга тырышабыз. Мәсәдә апа, сез әле кичә генә район күләмендә үткәрелгән бик матур күркәм бәйрәмдә булгансыз, катнашкансыз, кунак буларак чакырылган булгансыз. Хансевяров укулары ничегрәк иттереп узды? Күпме кеше җыелган иде һәм аның эштәлеге төп максаты нәрсәдә иде? Шөкер, шулайга бардык тенә, тоже Кулаткада иде, Хансевярский укулар. Ул укулар әле күчерелде, Гани укулары дип алыштырдылар. Гани баба исеменнән, Идуат Әнвәровичнең. Бик күп кеше җыелган иде, Татарстаннан килделәр, 50-гә якын, үзгә районнардан, областлардан төрле төштән килделәр, Саратовдан да күп килделәр, Иддәше килде, туганнары килде. Хансевярский укулар үтте. Дин буенча да бөтен төштән сөйләделәр, Җәлил хәзрәт килде, Вәгазь судында да сөйләде. Абиттан соң булды, намазга киттек, намаздан соң булды, Идуат Әнвәровичнең кыргы, ул наратта үтте, анда да бик күп кеше иде. Хәлфә апа, без сезне бик тик тормас, бик уңган хатын-кыз буларак авылда беләбез инде. Менә сезнең тагын бер мавыгы бар диләр. Ул да булса чигү, сөйләп китегез, каян башланды шушы чигүгә теләк, каян алынды, ул каян өйрәндегез һәм бүгенге көнгә нәрсәләр ясап өлгердегез инде? Мин инде чигүгә
мектепте чак тук тиктим. Bizne укытучы Рауза апабыз бар иде, ул өретти bizne. Мин анарга кунарга да бара идим. Шәлләр беләр өретти bizne, ук шәлләр. Аннан ажурный чулкалар беләр өретти bizne. Анан инде чигүз киттәле. Минем чиккәннәрем ястык тышлар, мендәр тышлары бар иде. Пристиналар, алар инде үзем белән яшьлекләр туздылар. Шул. Аны инде да. Вот кулявлык, ничә еллык бабама армиягә киткәндә биргән кулявлыгым саклап тордым. Кирәк китерде ул ата. 45 еллык. Мин Сабантуйга ата yüzлек тигеп бирдем. Сабантуйга биргән идем. Ата бу мин чиккән yüzлекләр. Әле инде менә bu artistlarça инде яңа табадан төшкән чиккәннәрем, бу атналарда гына чиккәннәр. Үз эшләрегез. Үз эшләрем, кул эшләрем. Чигәргә яратам мин, бәләргә яратам. Шуның истәбен әле Шуның бәләгәндә, чиккәндә минем тәнем, җаным пакуйлана. Үземә ләззәт алам. Аннан инде бу моны иптәшем рамкаларын ясап бирә, ясый ул. Без Сизраннан буларны китердек. Ана плинтуслар иде, шул аларны алды да аны иптәшем ясады. Әле шуның истәбенә сез бәйлисез дә, аннары ниндидер ташлар, стразалар белән дә кайнысыз сөйләп китегез. Алар белән дә, ташлар белән дә чиккәннәрем бар, күп инде минеке. Бирдем һәрбер туганнарыма бирдем инде чигеп, кызларыма бирдем чигеп, үземнең өемдә дә стеналарымда тулган. Это узасы ярый 2015 елда микән персональный выставка район күләмендә ясадык. Беренче урын алды Халиф апа. Үзенең шул чиккәннәре белән, стразлар белән эшләү буенча беренче урынга чыккан иде. Рәхмәт бик зур. Свитер, куфталар, минем бәләгәннәрем Волга буйлыктыр инде. Румия апа, сезне дә бит без беләбез, авылда бәйләүчеләрнең иң беренчеләрен рәтеннәндер дип инде. Сез бик уңган куллы, хәтта менә әйтеп үтелгәнчә стразалар белән дә әле яңа ниндидер новинка буларак картиналар төзи башлагансыз, ясый башлагансыз. Шул хакта сөйләп китегез. Каян аны таптыгыз, ничек иттереп ясарга өйрәндегез? Әле магазиннарда бөтен дәстә бар. Талятига барам кызларымна, аннан китерәм. Интернеттан кичкенә кызны заказать итеп китерә. Әстерханга бардым. Апамның кызы подарок бирде, шуның белән шөгыльләнәм. Яңгыз гына ич пуша. Вакытларны эшләп уздырам. Хөкүмәткә рәхмәт, пенсиягә чыгардылар. Пенсиялам шөкер беруч. Әле күптән түгел генә шушы стразы белән эшләгән бүләге клубка китереп бүләк ясады Румия апайның. Evində анда кирсәң югаласың стразлар белән, хоть чәчәкме, хоть бисердан төбесе белән ул заниматься ителә. Мәдәният сараеннан күңелем җылы хисләр белән тулып чыкты. Тик шайтан бит үз эшен эшли. Минем күңелдә, бәлки бу мин шалтыратканга күрә генә җыелдылар, күрсәтү өчен бер тапкыр гына үткәрелгән җыелыш түгелме дигән уй туды. Шуннан мин әйтәм, ярар, буларга әйтмичә генә тагын бер тапкыр көтмәгәндә килермен әле дип уйладым. Бер атна вакыт узгач, кабат кунакка килеп җиттем. Һәм ни уйлыйсыз, биредә шул матур җыелыш. Тик бу юлы кунакта мөгаллимәне чакырып, шәй табыны артына утырып, күркәм вәгазьләр тыңлап, ислам динендә килгән изге айны үткәрү чарасы бара. Бу юлы да аларны төшерми китмәдем. Яхшы булды исәнме, сез килдегез, сез безгә кунакка яңадан. Бүген көтмәдек тә инде. Бүген безнең яңадан хатын-кызлар хәзер җыелырга булдык инде. Без Рәҗәб ае барганга күрә, бүгенге кичә безне Рәҗәб аена багышларга ният кылдык инде. Укучы апаларны чакырырга ниятләдек, Алла кушса. Өстәл артында Рәҗәб аен хөрмәтләп салаватлар әйтеп, кинолар карап, йырлап, салаватлар әйтеп дип ниятлибез бүгенге кичәне үткәрергә җыенабыз. Әлегез үзегез бергә. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Din kardeşler, han kardeşlerimiz, avuldaşlar. Bir usta yıldayız. Rahmet üzerinizge gelgen için ata. Yakşı gına Recep ayı başlandı. Recep ayı turunda kiçkine gine bulsa da, ezmine bulsa da Begasıyla bağlayayım. 8. Mart günü tutundu bizde
8 мартта 1 көне иде Рәҗәб айының. Ул соң Рәҗәб айы каян ничек барлыкка килгән, ничек килгән. Элегелектән үк, әлдә безнең пәйгамбәребез булмаган вакытка ул инде Рәҗәб айлары элекеге календар буенча төрле бәйрәмнәрне, айларны бәйрәм итеп үткәннәр. Шунларга күрә хәзер пәйгамбәребез вакытында инде Пәйгамбәребез вакытында Рәҗәб айы харам айлар рәтенә керә. 4 харам ай бар. Шуларның берсе Рәҗәб айы. Чөнки ул Рәҗәб айы әгәр дә ясасак тәрҗемә татарчага изгеләштерү дигән сүзне араб телендә икән. Димәк, бу ай шундый изге ай, кайсысында күпме генә, нинди генә яхшы гамәл кылсаң да, ул изгелеккә үзеңне итә. Аның өчен сәбәбе bir unnata tegil, yüzlete türgül, даже mengnete de bular iken. Şunun için Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem etken, Recep ayı ul Allah Teala'nın ayı, Şaban ayı 2. ay Recep'ten soň benim ayım, Ramazan ayı ul ümmetimnin ayı. Ni için sen Recep ayın Allah Teala'nın ayı deyip etkensin? Ana etken çünkü eğer de Recep ayında nindigine izgilik işlesen, nindigine gamel kılsan da, elekege aylarga karaganda 70'ten alıp 1000'ge çikli sevabı artıkrak bulurgan olur. Şunun için ul Allah Teala ul ayda kişilerinin izgiliklerine kara alarga küpkine sevaplar yazar. Niçin sen Allah Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmetine izgi aylar, izgi kişiler bergen. Şunday izgilerle. Siz bilesiz indi özegizde, kübügiz medresede okudu. Çünkü dünya başlangandan soň indi Adem aleyhisselam'ның kavmi 1000 yıl ömürleri bular. Anardan soň İdris peygamberning, Nuh peygamberning kavimleri da 1000 yıl yaşaylar. 900 yıl yaşaylar. Onları kalganları kıskara barıp Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin ümmetleri biz bulabız indi. Alarga ömür ezerek birilir. Ömür ezerek birilgeç demek şunday uy başka kile. Niçiksin? Kişiler elekege vakitte 100 yıl yaşayıp küpme ibadet kılganlardır Allah Teala'ya. Onların iziklikleri küptür. Onların günahları yemeyendir. Biz niçik şunday ez vakit içinde, ez ömür içinde şunday izgiliklerge erişe alabız mısın? Şunun için Allah Teala barısında sanagan. Allah Teala yumart, Allah Teala bütün işini buldura ala. Şunun için o kişiler bildirgen Allah Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ge vahiy yaşadı. Demek bir nindi kişilersiz yüzünüzde bilesiz indi. Kadir kişisi var, Berat kişisi var, Regaib kişisi, hem başkalar. Şulay izgi aylar da var. Bu da bitti indi Şaban ayı, Ramazan ayı, başkaları da. Demek şu aylar içinde biz eğer de ezrek kine bulsa da gamel kılsak da şu izgi kişilerde, izgi aylarda bizge aların elekege kavimler algan sevapını, algan izgiliklerini biz de ciha alabız. Es-salatu ve-selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve-selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve-selamu aleyke ya seyyidin evvelin vel-ahirin. Es-salatu ve-selamu aleyke ya rahmeten lil-alemin. Es-salatu ve-selamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu ve-selamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu ve-selamu aleyke ya hayrul halkillah.
الصلاة والسلام عليك يا سيدي الأولين والآخرين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خير الخلق الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي الأولين والآخرين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه طيبين طاهرين جزا الله خير الجزاء برحمتك يا أرحم الراحمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا Muhammed ve Ali sahbihi ecmeyin. Ey rahimli rahmetli Allah Teala bizning rahmetini istep Peygamberimizning şefiyeti için İslam dininin alga baruğun ümmet itib Rabbim kömekleşip cemaat bilen salavat şerifler ettik. Şu Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'nin pak ruh şeriflerine eriştirsen idi. Ehli beytleri sahabaları bilen anın ruhun şad kılıp Rabbim bir hıdayım yevmil mekşer gününde evvelki şefiyetlerin nesip etsen idi. Barça mümin Müslüman kardeşlerimizge kabullardan kılıp ecir sevapları etüçlerge de nesip etsen idi. Amin. Rabbena atina fid dünya hasenete ve fil ahireti hasenete ve qina azaben. Amin. Bizim engelikke keşi ömerleri kıska yalgış yaman yolga basıp ütkermiye ganı buşka. Dünyanı küpme kusakta tutuçanı kemse var. Dünya kalır ahiretne isten çıkarmıyık zinhar. Ukik namazdığı kılık günahlardan boşanıyık. Ukik Kur'an'ı hayır verik bir hıdayga uşanıyık. Mehşer ciri katı günde selam birer iken Kur'an okutıkan bendelerine cennet kalı barır Kur'an. Bu dünyadan gider bizler ecel suyun içer bizler bir gamelsiz üler bulsak kıyametten işler bizler. Amin. Görüşü azağında şunu anladım. Medeniyet sarayı ol yaş kişiler için gene tuğul. Əğimimen avıl halkı için. Əşlisi kilgen kişiге türlü şaralarını ütkerer için halık tajıyıp bulayken. Özünüz gördünüz. Bu avılda medeniyattan ağaç tübü tuğul. Əkirinlep, kürkem, motor, tulu ağaç üsüp tıra. Bu alğa tabada şulay bolsun idi. Tik rayonumuzun bar avıllarında da şulay yok mu iken bu tarmakta haller. Şu hakta öz kommentariyelerigizni video azağında kaldırıgız. Bir meni usal deyip, tekşirip yürü deyip uylu kürmegiz. Көңіл бик нык дөреслекне ярата. Азакта шын күңелдән авылымның элек һәм хәзердә эшләп килгән бар мәдәният хезмәткәрләрен һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйм. Иҗади уңышлар һәм яңа сәләтләр ачуыгызны телим.